әлдә нинди серле әйберләр бар. Кытайда булгач, инде анда үскән үзенчәлекле әйберләрне генә алып кайтырга тырыштым. Бөтен нәрсәне алып кайтып булмый бит инде теге. Балаларга кием дә аласы килә, үземә дә нәрсәдер аласы килә. Аннан соң инде чәй дә күп алып кайтасы килде. Кытайда нәрсә белән кеше кайта дип сорагач, менә чәйсез кайтмыйлар, монсыз тегесез кайтмыйлар дигәч, менә шушы матур чәйникне Кытай сервисын алып кайттым. 6 чашкасы бар. Һәм әйтергә кирәк әле, бу чашка менә үзе шундый түгәрәк күренә. Уйымы аның эчендә генә, кичкенә генә, тышы аның эчендә куышлыгы бар инде. Димәк, эссе чәй салсаң да син тотасың салкын кебек инде тышы. Бармакны пешерми. Менә бу женьшень. Женьшеньнең тамыры, ул киптерелгән, әзерләнгән һәм туракланган. Менә шушындый киенә без теге женьшеньне гадәттә настойка кебек күргән бар инде, әйме? Саталар безнең аптекаларда. Әмма мин сорадым, мәйтәм, женьшень шушындый буламыни ул дигәч, әйе, ул шушындый була. Һәм кибеттә саткан женьшеньнар, алар женьшене бар микән аның, юк микән, ансын без әйтә алмыйбыз диләр. Чөнки женьшень үзенә күрә бик кыйммәтле әйбер. Менә мин моны бер җирдә генә барып, үзенең махсус бер сата торган зур кибете бар. Завод кебек җирдә инде шулай ук. Бүтән кеше, кирәк кеше шунда бара. Аны җыялар, киләләр, корталар шунда, үзләре эшкәртәләр. Һәм инде шушындый формага китереп, весовой, кичкенә генә шушындый теге весыларда үлчәп саталар инде. Граммнап саталар. Монда 100 грамм. Менә 100 грамм. Моның 100 граммы 5000 тора. Безнең акчага килгәндә. Женьшеньне шушылай ук чәйниккә саласың. Чәйниккәме, савыткамы саласың һәм эссе су ярамый салырга өстенә. 60 градустан да узган эссе су салырга ярамый, чөнки ул аның пешсә, аның бөтен сыйфатлары югала. Шуңа күрә аңа бик эссе су салырга ярамый. Мондый 60 градуста булган сугына салып, торгызып эчәргә кирәк инде. Менә шулай. Аннан соң нәрсә әйтергә телим? Менә монда кичкенә генә инде, бик әз генә ул. Ни өчен әз мин сезгә аңлатырмын аны хәзер. Тяньшида кардицепсис дигән капсулалар бар иде. Алар бик файдалы дип халык телендә калган инде. Бик күп кешеләр алдылар аны. Шуңа күрә менә шушы кардицепсисны табасы килә безнең. Сездә бармы дип сорагач, безнең переводчиктан бу әйтә, әйе бар ди, кардицепсис бездә бар ди. Кибетенә бик озак барасы бар ди. Шул бер көн җыенып без киттек инде шушы кибеткә. Ул кардицепсис менә монда әз генә, ни өчен әз мин сезгә аңлатырмын, чөнки ул бик кыйммәтле әйбер икән. Кардицепсис ул бик файдалы әйбер. Беренчедән шуңардан башларга кирәк. Ул ракны да дәвалый. Бик каты авыраган кешеләрне аякка бастыра торган әйбер бу. Бик менә безнең табигатьтән чыккан, кешелек белмәгән әйбер. Әмма берничә ел элек бу әйбер турында белгәннәр, нәрсә бу? Бу беренчедән гөмбә. Менә күз алдыгызга китерегез, гөмбә керә булачак күбәләкнең куколкасына керә, урнаша шуның эчендә, урнаша һәм шунда үсә. Личинка моны аңламый, белми, һәм шуннан соң личинка шушы кардицепсис эчендә үскәннән соң катып кала. Менә шушы формага килеп катып кала ул. Һәм шушы личинка эчендә полностью шушы кардицепсис белән парализованный дип әйтеп сөйләйм инде. Әйбер менә шушы бик ценный әйбер. Бик көчле даруга әйләнә. Атомный весыга салып кына шулай үлчәп кенә бирделәр аны. Беренчедән менә әзрәк сынган булса, бәясе әзрәк төшә инде моның. Сынган булса инде личинкасы. Ә мондай тулы булса инде иң кыйммәте менә шушы тулы личинка. Бер курс лечение эшләр өчен әйттеләр инде безгә. Алырга кирәк шул хәтлем безнең акчага килгәндә ул 100 000 булырга тиеш иде. Бер курс лечение. Ат монда шулай бик яратылган хайван. Әмма бик нишләп кичкенә монда. Үзләре дә алар кичкенәләр. Мәсәлән, эшләр өчен специально төшерәм.
Әтәшне монда шулай бик хөрмәт итәләр икән дуслар. Бездә кебек. Матур, бездә дә бар инде булар. Әмма ләкин кызыграк монда булсын. И тырышайын балакай. И тырышайын. Ой, Алла. Балаларга күбрәк уенчыклар алып кайттым. Киемнәр, салымнар, конфетлар, аларда бик инде конфет, шоколадлар бик күп түгел. Әле минем монда да бар әле алар. Менә монда бер төрле алып кайттым. Панда инде аларда дуслар. Панда, чирлиләр панда белән. Панда бөтен җирдә ясалган, төшкән, пешкән. Менә шушындый панда. Миңа бик матур күренде, шуңа күрә алып кайттым. Бу шоколад. Шоколад. Аны аша бетерә яздылар инде шунда. Бер-ике бөртәге генә калды хәзер сезгә күрсәтергә генә. Булай шоколадка килгәндә, аларда шоколад юк диярлек дәрәҗәдә. Алар аны бәлки әз ашыйлардыр. Әмма шоколад бөтен җирдә юк диярлек. Үзләренең шоколадын мин бик күрмәдем. Аэропортта гына бер алган идем, ашап карадым, тәмләп, бик тәмле шоколадлары. Ашаган кеше юк. Теге мин бит инде сникерс яратам. Мен әйтәм, эзләп карыйм әле, бәлки үзебезгә якын булган берәр нинди шоколадлар табырмын дисәм, Кытай сникерсын таптым мин. Кытайча язылган сникерс шундый ук. Ашап карадым, миңа тәмлерәк күренде бездәге сникерсларга караганда. Чөнки әлеге дә баягы шул мин элегрәк әйтеп киткән, бәлки аларга ниндидер менә шундый химия, эмульгаторлар, усилитель вкусылар бер нәрсә дә кушмыйлардыр. Шуңа күрә аларда ул күпкә тәмлерәк төсле тоелды инде миңа. Менә кибеткә керәсең, кибеттә бөтен нәрсә бар. Ә кибет шундый кичкенә. Кичкенә генә кибетләр янда бөтен нәрсә бар. Кирәк-яраклар инде. Әмма бездә кебек менә без инде теге боткалар алабыз әйме. Кило ниндидер әйберләр. Андан да әйбер юк. Кибетләрдә бөтен нәрсә уймак кебек кенә эшләнгән, барсы да теге ябыштырылып эшләнгән, ничектер шундый упаковкаларда эзләп кенә инде менә. Бөтен нәрсә менә хәзер бер ашап карарлык кына бөтен нәрсәне шулай саталар анда. Конфет алырга дип йөрсәң, без инде үзебезнең конфетләргә тап булдык анда. Шул ук безнең Cheeriolар, шул ук безнең Step'лар саталар. Аларда менә яңа-яңа гына керә башлаган, бездән килгән конфетларны алар теге яратып ашый башлаганнар дип ишетелде инде. Шуңа күрә алар бөтен җирдә сатыла башлаган, ә үзләренең конфетлары аларның юк диярлек дәрәҗәдә. Алар бик бал яратып ашыйлар, үзләренең пасикалары да бар. Аларда бар гади халык, аларда бар эшчән халык һәм аларда бар фермерлар. Фермер түгел, крестьяннар дип аталалар аны, дөресрәген әйткәндә. Крестьян халкы бер вакытта да шәһәргә килми. Аларга хөкүмәт җир бүлеп бирә. Әмма ләкин сез күз алдыгызга китерәсездер, зур җир дип инде. Зур җир түгел, кичкенә генә, кул яулык хәтлем җир. Алар шунда бөтен нәрсәне үстерәләр. Үзләре шуның белән тукланалар. Үзләренең җирләрендә үстергән әйбер белән. Менә шушы крестьяннарның пенсиялары күз алдыгызга китерегез, безнең акчага 2000 сум. Шул ук вакытта җир аларныкы түгел. Җир барсы да хөкүмәтнеке генә. Гомумән Кытайда җир кеше кулына частный собственностька бирелми. Биләләр.
Ани Қытайда ашадыңмы? Ашады, ашауға нәрсе бар, красота. Мұнда көп жүрейміз, көп гулай кетеміз. Көпні көрдік. Көпне бөлдік. Даже өзіміздің ауылдағы пішіндер көп тұраны мұнда. Клевер, жеке клевер. Балқыттары өзіміздің. Өзіміздің климатта. Өзіміздің климатта бұл. Даже әне бұл пішінде де, это пішін. Үсіп тұраны. Мотор. Біз мұнда икеу, если что. Достар, сізге бір қызықлы әйбір көрсетесім келе. Ол картны дүниядан Қытайлардан көп ойнаған кіші жоқтыр. Мұнда бүтін кіші карт ойнайды. Ортта көресіз ме? Барсы да алар карт ойнайлар. Бірге отыралар да шулай. Қызық. Алар бехисап көпләп шулай отырып карт ойнайлар. Мен карт ойнамайым. Шуңа күрә мен алар янға бармайым. Аларда ең яхшы профессия деп санала оқытушылар, профессорлар. Гомумән білім илендә эшләгән кешеләр, аларда барысы да бик яхшы хезмәт хакы алалар һәм яхшы яшиләр аларда. Оқытушының средний зарплатасы безнең акчага алганда 70-80 мең. Иң түбән зарплата алган кешенең средний зарплата. Булай алар 100-120 мең шундый зарплата алып эшлиләр. Пенсиялары шулай ук 2 мең ярым даже долларга җитә диләр инде. Алар долларда сөйләшәләр. Вот, безнең акчага алсаң, менә санап карагыз, күпме була ул. Бүтән дөнья тулы иероглиф. Ничек аңлыйлардыр алар, аны мин белмим. Кытай телен өйрәнеп карадым, 2 генә сүз өйрәндем. Сейси рәхмәт була. Нихау исәнмесез була. Тагын бер сүз белдем, 50 сум ушы була. Керәбез инде, кием алганда бер хатын теге язылган инде. 50 дип язылган ничектер? Ушы дип бит инде. Тегенеңә күрсәтә ушы ди. Соң мәйтәм, бу барысы да ушымы дигәч. Ушы дип күрсәтә. Мәйтәм, бу сүзне истә калдырдым мин. Ушы. Хәзер керәм дә 50 күрсәм, бу ушы дигән. Тегеләр ушы дигән булалар теге, как будто мин кытайча беләм дигән күк, аны үзләренең телләрендә сөйли башлыйлар. Вот кызык булып бетте анда. 50 мең иероглиф бар бүгенге көндә санала, 54 меңнән дә артыграк. Һәм шушы иң яхшы профессорлар 6 мең, 7 мең иероглиф белергә тиешләр. 韩国家常冰激凌和普通冰激凌口味不一样，它口感好，低脂低糖，非常健康。走过路过不要错过，欢迎品尝。韩国家常冰激凌和普通冰激凌口味不一样，它口感好，低脂低糖，非常健康。走过路。 Кытайда бөтен нәрсәне ясыйлар диләр. Мороженыйны әле безнең мороженыйны алар әле Кытай мороженыйын ясый башламаганнар. Чөнки алардагы мороженый ул тузлы, ул нәрсәдер кушылган. Мороженыйны алар күз алга китермиләр нинди булганын. Хәзер инде Россиядән килгән мороженыйны да сата башлаганнар. Алар бик рәхәтләнеп, бик очередь басып шушы мороженыйны алалар. Улы апалар, алар яшьләр кебек киенгәннәр монда һәрвакыт. Шуңа күрә аларны яшьләрдән аерып алып булмый, дөресен әйткәндә. Бик кызыклы. Алар шулай бер төрле төсләргә киенәләр, бер үк һәм шулай 100-әр, 2-шәр, 300 кеше җыелып, бер төрле гимнастика эшлиләр, бийләр. Бик кызыклы, карап торырга кызыклы да түгел, файдалы беренчедән. Шуңа күрә бездә дә шулай булса, миңа калганда бу бер кемгә дә кумач аламас иде. Кытай кешеләре бик кичкенәләр. Бик ябыклар. Менә бер кешегә карасаң, ул улы кеше булырга мөмкин. Әмма ләкин аның яшен әйтеп булмый. Менә кешегә карап яшен әйтеп булмый. Мәсәлән, безнең клиникада безнең табиб, ул инде кирдек тә беренче карыйм, бер җигет утыра инде. Мәйтәм, нинди табиб булсын микән инде бу дип уйлыйм инде иштән генә.
Мәйтәм кая инде бу балачага, мәйтәм бер 18 яшь бардыр инде бу кешегә ярар инде дип, мәйтәм табиб дигәч инде бөтен клиниканың табибы, баш табибы шул бит инде, шуңа кертәләр. Кердем, утырдым. Хәзер бу шулай пульстан гына алды да инде бөтен нәрсәне әйтә, сөйли. Әм переводчик сөйли бит инде. Диагнозларын әйтә, шулай карап кына инде, шулай пульсыңны гына тоеп. Әни белән кердек табибка. Бернәрсә кирәкми, УЗИда кирәкми, МУЗИда кирәкми. Менә шулай пульска гына баса да, күзеңә карый да, бөтен нәрсәңне сөйли. Ничек бар икән. Аннан соң пульс кына түгел, телеңне ачып, телеңне күрсәт дип әйтә инде. Телне күрсәтәсең, күзләреңә карый. Алар өчен иң яхшы диагностика менә шушы пульс, тел һәм күз. Бүтән бер нәрсә кирәкми. Переводчик сөйләп тора бөтен нәрсәне. Барсын да дөрес әйтеп бирде. Бездә ничек инде гадәттә врачлар язып бирәләр, нинди дарулар ашарга кирәк, язып бирәләр. А монда лечение икенче төрле. Иглоукалывание, банки, аннан соң травы, распаривание. Ну, сирәк чакта бирәләр инде капельница. И то капельница химический состав белән түгел, а раствор үләннәрдән эшләнгән әйбер куялар, бирәләр инде. Менә шушы әйберләрне назначение эшлиләр. Һәм миңа калганда ул энәләр, ул мөгъҗиза, ул бездә булмаган әйбер, аларда ул көчле. Менә аларда баш авырта икән, алар 2 энә куялар да башка, башлары авыртмыйлар. Алар даруны нәрсә икәнен белмиләр. Менә профессор безгә язып бирде рецепт. Бу ничек профессор булып чыкты? Мин бит инде башлаган идем, 18 яшьлек егет кебек утыра дип. Соңрак безгә переводчик әйтә, бу ди безнең ди бик күп ачышлар эшләгән профессор ди. Ул аңа ата-бабаларыннан килгән ниндидер дары бар икән бу малайның инде. Малай дип әйтсәм, аңа 40 яшь икән. Мин аңа 18 яшьлек балачага утыра дип торам. Шуңа күрә менә шушы табиб безгә организмның ничек дөрес итеп ул эшләргә тиеш. Менә кая җирдә туктап калган синең организмның эшләми торган бер органы бар икән. Менә аларның төп мәсьәләләре булып тора, менә шушы линияны җибәрергә, дөрес итеп эшләтеп җибәрергә организмны. Күбрәк үләннәр белән дәваланырга өйрәнергә иде. Менә безнең рецептта әле банкалар бар иде. Ул банкаларны күргәч, элек совет заманында минем әни аркага банка куя иде. Без теге чирләп китсәк, җүтәлләсәк, әзрәк температуралар күтәрелсә, нишләптер банка куялар иде. Шунда ук ютәлләр дә бетә иде, бөтен нәрсә бетә иде. Менә шушы әйберләр бала чактан башлап искә төште. Шушы банкаларны күргәч. Алар да шушы банкалар белән бүгенге көндә дә кулланалар, рәхәтләнеп кулланалар һәм шуңан да яхшы әйбер юк дип саныйлар. Иң мөһиме. Шуңан да яхшы әйбер юк, шуңа күрә менә шушы банканы шунда куярга кирәк диләр. Растирание ясарга кирәк диләр. Ул барсы да яхшы итеп эшләтеп җибәрә кан тамырларын диләр. Шуннан соң синең чирең бетеп китә дип сөйлиләр алар үзләренчә. Һәм ул банкалар аларда бөтен җирдә бар. Это у вас вокзал? Нет. Нет, не это. А это что за постройки? Это музей маленький. Это русский построен. Старый. Ничего себе. Менә күрәсез, монда бик матур. Мин шушы кукланы бастырып куйдым. Ни өчен бастырдым? Чөнки ул монда бөтен җире ябык, ачык йөре юк. Карасаң, хатын-кыз бик мөлаем, пөхтә чиста. Менә аларда бүгенге көндә дә халык шушылай киенә, дуслар. Күз алдыгызга китерегез. Мин ачык киенгән кешене бик күрмәдем анда. Сирәк. Бар яшьләр арасында бәлки футболканы әзрәк теге ачыграктыр кулы. Күбрәк яшьләр дә, олылар да барысы да яхшы киенеп йөриләр. Ябык бөтен җирләре. Алар инде уйламыйлар, менә мин ничек киендем икән. Мен калганда аларга ничек уңайлы, алар шулай киенеп йөриләр. Аларда юк андай бер. Менә теге ябышып торган әйбер кигән кеше күрмәдем мин анда. Менә теге берәр җир күкрәкләр, теге ябышып күренеп торырлык җирләр күрмәдем. Шуңа күрә миңа шундый теге якын булып күренде, чөнки без бит инде яулыктан йөргән кешеләр безнең бихисап күп, кызлар да күп, бик матур күренеш. Аларда да шулай бик яхшы, матур киенеп йөриләр. Ачык йөргән кеше күрмәдем мин анда. Күз алдыгызга китерегез, тышта 30 градус, алар киенеп йөриләр. Алар бөтенләй кояшта күренмиләр, тәннәрен загар иттермиләр, аларда андый мода юк.
Алар киресинче перчаткалар кийип йөриләр. Менә күз алдыгызга китерегез, урамда 35 градус эссе, алар перчаткада йөриләр. Чөнки алар загорайтырга куркалар. Тәннәренә шушы кара тап төшмәсен, ни булмасын, загар булмасын дип тырышалар. Аларда ак кызлар бик матур санала инде. Паркка кирдем. Менә китеп кенә барам. Мин әле видеосын да төшердем аның, сезгә күрсәтеп китәм хәзер. Китеп барам, агач төбендә зур агач инде парк бик матур ясалган зур парклары. Халык җыелган инде. Пенсияда булган кешеләрдер инде күрәсең. Улылар инде күренеп тора, күбесенчә 80-90 яшьлек кешеләр анда бик теге дәртле йөриләр аларны теге аеры булмый, әйттем бит инде яшь аермаларын. Алар шунда утырганнар, бик күп кеше җыелган һәм музыкантлар утырганнар. Уен кораллар тотып утыралар, җыелалар да көндә уйныйлар икән алар анда. Көндә шулай чыгалар да оркестр уйный. Менә нинди көй уйнаганны хәзер менә сезгә мин күрсәтеп китәсем килә алдагы видеода. Сәлам дуслар, барыгызга да зур сәлам. Кытайдан үземнең сәяхәтемне дәвам итеп, әле менә хәзер бер матур паркка килдем. Монда гаҗәеп матур көйләр ишетелә, безнең көйләргә бик охшаш. Менә хәзер бер матур группа уйнаган җиргә барасым килә. Үзем дә әле беренче күрмәдем, шуңа күрә күрсәтермен сезгә. Аларның җыр культуралары безнеке белән бик охшаш. Мин хәтта алар белән җырлап тордым. Хәтта күздән яшьләр чыкты аларны тыңлап торганда шушы мизгелдә. Мөгъҗиза. Миңа шундый охшады, аларның көйләре, җырлары безгә бик якын. Дуслар, беләсезме, мин нәрсәгә игътибар иттем? Монда бөтен кеше бәхетле. Алар барысы да елмаялар. Алар бер-берсенә ихтирамлы, хөрмәтле. Миңа шундый охшады. Бер-берсен хөрмәт итеп яшиләр. Бер кычкырган кеше юк, бер-берсенә сүз әйткән кеше юк. Бик сокландыргыч шул мизгелләре. Анда бөтенсе елмаялар, бөтенсе сиңа ярдәм итәргә әзерләр. Анда яшәүнең рәхәтен белеп яшиләр. Вакытларын бушка уздырмыйлар. Һәрберсе спорт белән шөгыльләнә. Менә шулай дуслар, монда музыканы уйныйлар, җыелганнар, рәхәт, бөтен кеше урамда. Мондай әйберне мин бер җирдә дә очратканым юк, моңарчы күп илләрдә булырга туры килә. Монда халык бик тату яши, бер-берсен шулай күрешеп, җырлашып, биешеп яшиләр. Әле тагы да мин сезгә алдарак сәяхәтемдә күрсәтергә тырышырмын. Алар әле бергә күмәкләшеп, бииләр, басып, һәм инде аны күрергә кирәк үз күзең белән. Ул бик спортка бик биреләләр, 2-3 сәгать алар бер төрле итеп бииләр. Аларга 80 яшь бардыр. Велосипедта бик күп кеше йөриләр анда. Шәһәрдә велосипед урыннары бик күп, йөргән кешеләр дә күп, һәм такси күп инде. Таксины гына әйтмәдем. Такси шулай ук 10 тәңкә, безнең акчага 10 тәңкә такси. Ничәдер километрга кадәр 10 тәңкә, аннан соң инде ераграк китсәң инде ничәдер километрны узып киткәннән соң гына акчасын саный башлый. Булай такси бик күп. Менә шетел машиналары, алар барысы да Кытайда чыккан шетел машиналары. Димәк, Volkswagen икән. Ул кичә чыккан Volkswagen ул нидә автомобильный промыслда. Ул аларда бар. Только китайский Volkswagen шундый ук. Үзләренең Кытай телефоннары бик күп. Алар миңа калганда iPhone белән чирләмиләр. Чөнки мин iPhone бик сирәк кешедә күрдем анда.
Тағы да әйтәсем килә, менә табиблар белән күрештек, андагы безнең переводчиклар белән күрешеп яшәк, аларның телефоннарын карыйм, алар кнопочный телефон белән сөйләшәләр. Мөһим әйбер түгел алар өчен дип әйтәсем килә. Машина һәрбер кешедә бар, һәрбер гаиләдә бар диделәр. Машина алар өчен проблем түгел. Ким дигәндә безнең акчага 50 меңгә машина алып була анда. Һәм ул машина йөри дә диләр. Минем анда ашаган ризык бик ошады. Менә андагы ризык үзәкне кидерми, бернинди начар йогынты ясамый. Менә рәхәт инде, менә яшәү рәхәт. Китайда ипи бар, ипи юктыр дип уйлаган идем бөтенләй. Ипи бар, әмма ул ипи ак төстә. Һәм ул менә шундый кичкенә генә шариклар. Түгәрәк ипиләр безнең пәрәмәч шикелле. Менә без пәрәмәчне башта ясыйбыз да, ясап куябыз бит духовкага тыгыр алдыннан. Аппак була ул безнең, әйме? Пешмәгән пәрәмәч. Менә шундый пешмәгән пәрәмәч кебек, әмма ләкин ул пешкән. Пешкән шушы ипиләре инде. Үзенең ипинең тәме тузсыз, суга гына пешкән кебек тәм. Тузсыз. Нәрсә дип әйттең? Кытайда үзләренең сөтләре бик әз. Ул җитми, аларда дефицит, шуңа күрә ул бик әз. Һәм алар шәйгә сөт салып эчмиләр. Аларда ул бөтенләй теге сәйер әйбер инде аларга. Эчәләр, кара чәйне генә эчәбез диләр. Кыш көне генә диләр. Кыш көне генә эчәбез диләр. Булай сөт шундый кичкенә генә савытларда без теге соклар, балаларга сок алып эчертәбез бит әле. Трубочка тыгабыз да, менә сөтне шулай саталар. Битеге бездә күп литрлап сөт алган кешеләр, саткан кеше күрмәдем мин анда. Йогурт, кефир юк аларда. Аларга кефир урынга аларда йогурт саталар. Ул тәмле. Менә эчәсең, тәмле ул. Ул ичкәннән соң нидер тәме калмый, шикәр тәме авызда калмый. Ул шул ук вакытта эчәсең дә, һәм шунда тәмле була да бетә дә куя ул. Чөнки анда канцероген, химиялы усилитель вкусылар кушылмаган. Менә гомумән ризыкларында нәрсә ошады? Менә шундый начар йогынтылар кушылмагач, эмульгаторлар кушылмагач, ризык тәмле һәм файдалы булып чыга инде. Гомумән Кытайда миңа бик ошады. Тагы да Кытайга барасың киләме дисәләр, бик рәхәтләнеп, бик риза булып, Алла бирсә Илдар белән, балалар белән тагы бер барып кайтыр идем шунда. Әмма ләкин шунысы бар, кайда гына булсаң да туган яктан да яхшы җире юк. Шуңа күрә үзебездә туганбыз икән, шунда яшик дуслар. Рәхәтләнеп, тәмен белеп, урыс халкы әйтә, где родился, там и пригодился. Шуңа күрә үзебездә рәхәтләнеп яшик дуслар. Өннәремнең син балкышы, шатлыкларга төренгән, мин үземдә яныр йолдыз, мәхәббәтнең сереннән, син хыялым бакчасы, көнләп төшемә